Хәзер яңгыраясак хат Гали Хәүбән улы Аметшинга юллана. Кадерле кешебез, курсташыбыз ошо көндәрдә тууган көн билдәләне. Якыныбызны һездин канал аша тәбрик итеп китергә теләйбез дип башлана хат юлдары. Гали Хәүбән улы безнең курста иң өлкәне булды. Беренче уку көндәрендә үк төркемдәшләренең ихтирамын яуларга өлгерде. Ул безнең өчен агай да, дус да, яклаучы, хаклаучыбыз да булды. Акыллы, намыслы, ярдәмсыл, түземле төркемдәшебездән үрнәк ала торгайнык. Афган һугышында булып, дөньяның әсеһен-сөсеһен тоеп өлгергән егет безнең өчен ныклы терәккә үрелде. Елдар үтте, Гали безнең өчен һаман да хәстәрлекле агай, дус булып кала. Тормыш иптәше Лилия менән матур итеп дөнья көтәләр. Бергәләшеп илебезнең төрле төбәкләренә сәяхәт итәргә йөрергә яраталар. Тау саңгы спорты менән дә маугалар. Гали балык тотырга, һунарга йөрергә лә әвәт. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә ат дигәннәре якыныбызга тап килеп тора. Безнең төркемдәшебез матур итеп йырлай, өздереп гармунда ла уйнай. Күптән түгел Рәсәй 1 каналында оештырылган уйна гармун конкурсында катнашып, призлы урында яулана. Хөрмәтле дусыбыз, курсташыбыз Гали Хәүбән улы, һине матур гомер байрамың, тууган көнең менән котлайбыз. Һәр вакыт безгә шулай йылылык, яктылык, изгелек сыганагы булып, безнең игътибарыбызга, ихтирамыбызга күмелеп кенә исәнлектә, һаулыкта, күңел тынычлыгында бәхетле, бәрәкәтле озын гомер кисерһәң. Без һиңә барһы өчен сикһез рәхмәтлебез. Йөрәктән сыккан котлауларны кабул итеп ал. Тормыш укмагынан атлаганда тик яхшылыкка гына булган ышаныс, дөньяга карата изгелек һәм киң күңеллелек һинең менән янәш атлаһын. Дөнья тип дөнья куабыз, тартабыз тормыш йөгөн. Онытып тор мәшәкатен, бүген бит тууган көнең. 1 ел үтте тагы тиеп, календарьга зарыланма. Алда көтә якты елдар, үткәнен һин парлама. Һинең өчен генә бүген елмаялар, сәскәләр. Алда әле иркәләнеп, уянаһы иртәләр дип шигырь юлдары менән хаттарын тамамлай Башкорт дәүләт университетында укыган курсташтарыгыз Лариса, Рәсүл, Вадим, Марсель, Зәки, Люда һәм Ринат. Кыркәле авылы кайда, биек тау итәгендә. Таударында һагынып кайтам, ситәргә китәмен дә. Кыркәле таулары биек, бейек булһаламыни. Туган якты һөйгән ярдәм, дусларның кадерен белик. Кыркәле таулары биек, бейек булһаламыни. Туган якты һөйгән ярдәм, дусларның кадерен белик. Сияле үзе шишмәле, кыркәле тау итәге. Сияле тау итәгендә күрешербез бит әле. Кыркәле таулары биек, бейек булһаламыни. Туган яктың һөйгән ярдәм, дусларның кадерен белик. Кыркәле таулары биек, бейек булһаламыни. Туган яктың һөйгән ярдәм, дусларның кадерен белик. Сияле тау, ялга буйлары.
әлі Бәрін сыққас бұрылып кеткен юлдар бар Әзден көңілден игер бар Минде дошмандар бар